Хәзер эфирда матбугат күзәтүе, аның белән сезне журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатының ниләр турында язуын күзәтүебезне дәвам итәбез. Владивосток қаласында уздырылган ачык дәрес барышында Россия президенты Путинның хатасын төзәткән укучы Никанор Толстых бер мәлдә батырга үрелде. Президентның ерак тарихтагы Төньяк сугышын 7 еллык башка орыш белән бутауы бер дә гаҗәп түгел. Ул да кеше бит, кайсыбыз ялгышмый. Ә менә шул хатаны төзәтергә җөрьәт иткән Никанор укыган мәктәп директорының куркуга төшеп үз укучысын оятсызлыкта гаепләве, монысы инде гаҗәп. Мондый педагоглар мәктәптән ераграк торса хәерлерәк булыр иде дигән нәтиҗә чыгарды күпчелек матбугат басмалары. Монысы бездән ераграк булгангадыр Шәһри Казан газетасы беренче битенә бәрәңге уңышы турындагы язманы чыгарга булган. Аннан аңлашылганча, җир алмасы уңган һәм уңмаган төбәкләрдә булган икән. Ләкин бакчаның бер генә өлешендә бәрәңге игәргә әйләнеп килүче авыл кешеләрен бу проблемада әллә ни борчымаганлыгын аңлыйсың. Ә менә авыл җирендә күпләп уңыш үстерергә тырышып йөрүче фермерларның грант акчаларының гадел бүленмәве борчый икән. Шул грантларны бүлүче министрлыкта исә алай уйламыйлар. Грант алуны да җәеп белергә кирәк икән. Монда халык сүгенми, чүпне җиргә ташламый, түтәлләрдән чәчәк өзми, һәйкәлләрне җимерми. Балалар китапханә, музейларга йөри. Әкият диргә ашыкмыйк. Булар барысы да Мөслим районындагы хәлләр. Баксаң, районда әхлак кодексы кабул иткәннәр икән. Ватан Татарстан газетасы журналисты Мөслим районындагы уңай үзгәрешләрне үз күзе белән күреп, моның сәбәпләрен дә ачыклап кайткан. Ә башка район башлыклары нишләп үз кодексларын кабул итми икән дип уйлап куясың, әлеге язманы укып чыкканнан соң. Бөтен җирдә дә тәртип булу Мөслимгә генә кирәкме икәнни? Ватан Татарстан газетасында күзгә ташланган тагын бер язма «Исәнмесез» фильмының төп герое Тимерланны уйнаган шаллы драма артисты Инсаф Фәхретдинов белән татар киносы һәм татар тормышы турында ачылып сөйләшү. Менә шул әңгәмәдән бер өзек. Гаиләдә таркаулык, үз теленнән, милләтеңнән оялу, үзең өчен генә яшәү, тамак ягына кайгырту татарга гына түгел, бөтен милләтләргә дә хас. Әмма безгә үзебезнеке кадерле, үзебезнекеләрне уятасы иде. Дөньяда гел тәти генә булып булмый, дөньялай гына була алмый. Халык артистының фикерләре күпләребезне сискәнергә мәҗбүр иткәндер дип уйларга кирәк. Дөньядан гыйбрәтләр алып, үкенмәслек итеп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.